إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد барлык мактауларыбыз бүтән галәмне юктан бар итеп тәрбия кылучы Аллаһ Раббыбызга булсын. Һәм йөрәкләребезнең турыннан чыккан салават шарифләребез бүтән галәмгә рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына һәм аларга ярга тырышкан барча булган мөмин мусламан кардәшләребезгә дә булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Аллаһ субханаһу ва тааля шушы елларны фасыллар белән бар итте. Җәй фасылы бар, көз, кыш, яз. 4 фасыл һәм һәрберсендә дә үзенең бер хикмәте бар. Менә без хәзер кыш фасылына кирдек. Кыш фасылы. Кышкы суыклар башланды. Мөмин кеше шушында әлбәттә фикерләргә һәм гыйбрәт алырга тиешле. Аллаһ Тәгалә аны бар итте. Һәм шушы суыклардан сакланыр өчен Аллаһ Тәгалә әсбаплар дагын бирде. Хайваннарны Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вал ан'ама халaqaha lakum fiha dif'u wa manafi'" диде. Ул сезнең өчен йорт хайваннарын бар итте. Сарыклар, дөяләр, сыерлар, кәҗәләр. Һәм иң беренче әйтә, шулардан җылылык алсын өчен дип әйтә. Диф дип әйтә. Җылылык, ягъни аларның йоннарын кулланып кеше җылыныр өчен һәм башка төрле файдалар аларда бар ди. Шуңа күрә иң йылы кышкы киемнәр шушы Аллаһ Тәгалә бар иткән хайваннардан. Шулай ук шушы кышкы суыкта кеше фикерләргә тиешле. Әлхәмдүлилләh, менә мин газ ягам. Әлхәмдүлилләh, ине җылыта алам. Ә башкалар җылыта алмыйлар. Бәлки газларына түләргә акчалары юктыр. Кеше үзе җылыда яши икән, башка мусламан кардәшләре турында, башка кешеләр турында дагын кайгыртырга тиешле. Әгәр дә алар туганнар арасында, якыннар арасында, авылдашлар арасында бар икән, мусламан кеше аларга ярдәм кулын сузырга тырышырга тиеш. Чөнки бу суыкларда кешеләргә ярдәм итү әлбәттә зур савап. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Җәһәннәм утыннан ярты хөрмә садака биреп булса дагы котылыгыз" диде. Шулай ук әгәр дәген зәхмәтле каты суыклар башланганда мусламан кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямның хадисен исенә төшерә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтте: "Җәһәннәм Аллаһка шикаят кылды" диде. Һәм әйтте: "Я Раббым, утым бер-берсен ашап бетерде мине." Аллаһка зарланды җәһәннәм. Җәһәннәм уты зарланды. Шуннан Аллаһ Тәгалә 2 сулыш алырга бирде. Җәй көне һәм кыш көне. Җәһәннәмнең җәйге сулышы дип Пәйгамбәрбез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәллям, ул сез җәйнең иссесендә туйган исселек дип әйтә. Ул җәһәннәмнең бер сулышы ди. Ә кыштагы булган суык ди, ул зәмһәрир суыгы дип әйтә. Җәһәннәмнең ул бер сулышы ди. Чөнки җәһәннәмдә каты иссе ут газабы гына түгел, зәмһәрир суыклары дагын булыр ди. Ягъни кешеләрне Аллаһ Тәгалә
Allah сакласын, җәһәннәмгә керүчеләр Замхарир суыклары белән дәген газапланачаклар икән. Ягъни шушы суыклар булганда кеше уйланырга тиешле, ут газабыннан и Раббым үзен коткарсаң иде дип уйларга кирәк. Һәм инде кыш көне авыл кешесе өчен яки күп кешеләр өчен эшләр кими. Кыр эшләре юк. Хайванга пишән җыю һәм башка төрле эшләр кими. Шуңа күрә кыш вакытта кеше күбесе ял итә. Менә шушы вакытта Пәйгамбәребезнең кайбер сүзләре бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әш-шита ганиматул муъмин" дигән риваятлар бар. Кыш көне, кыш ул мөминнең суык ганимәте, ягъни трофей. Ягъни ул кыш көне гыйбадат кылса, җиңеллек белән зур савапка ирешә ала дигән мәгънә бирә. Чөнки кыш көне төннәр узын, көннәр кыска. Узын төннәрне гыйбадатта үткәрик була. Кыска көннәрне шулай ук ураза гыйбадатында үткәреп була. Шуның өчен Хасанул Басри хәзрәтләре әйткән: "Ни'ма заманул муъмини шита, лейлуху тавил, якумуху ва нахаруху касир ясумуху" дип әйткән. Кыш мөмин өчен шундый нигъмәтле вакыт, төне узын, ул аны намазда үткәрә ала. Көндүзе кыска, ураза тута ала дип әйтә. Абдулла ибн Мас'уд радияллаху анху әйткән: "Мархабан биш-шита", ягъни хуш килдин, шита ягъни кыш, хуш килдин дип әйтә. "Танзилу фихи ал-барака, ва ятулу фихи ал-лейл лил-қиям, ва яқсуру фихи ан-нахару лис-сиям" дип. Бәрәкәтле көннәр ди, чөнки аның төннәре узын, төнге намаз өчен, көннәре кыска, ураза тотыр өчен ди. Ни өчен шушы риваятларны китердем? Чөнки безнең гыйбадатларыбыз, җәмәгать, безнең уразаларыбыз, безнең намазларыбыз, алар безнең белән китә торган, ахиратка китә торган безнең ризыгыбыз. Без акчаларыбызны алып китмибез. Без йортларыбызны алып китмибез. Безнең белән китә фақат изге гамәлләр. Изге гамәлләр китә. Һәм без күрәбез, менә шушы авырулар таралганда күпме кешеләр үлеп китте. Картлар гына түгел, яшьләр дәген үлеп китүчеләр бар. Дин тотучы мусульман кардәшләребез арасында дагы үлеп китүчеләр бар. Менә бу безнең өчен уйландырырга тиешле. Минем Аллаһ белән чырашырга алып бара торган гамәлләрем күп микән? Минем күпме уразам, күпме нәфил намазларым бар микән дип кеше уйланырга тиешле. Шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әл-каййису ман дана нафсаху ва гамила лима бa'да ал-маут". Акыллы кеше, ул үзенең нәфсен тыйды, тәртиптә тотты һәм үлгәннән соң өчен әзерләнде, үлгәндән соңга гамәлләр кылды дип әйтә. Ягъни һәрберебез уйланырга тиешлебез, үлгәннән соң нинди гамәлләр белән мин Аллаһка барам. Шуңа күрә менә шушы кышның озын төннәре, кыска көннәре икән, әйдәгез, фикерлек, әзерләник шушы көнгә. Нинди гамәлләр кылабыз? Кем Коръан укый белә, Коръан укысын. Намазларын күбрәк укысын һәм уразалар тотсын. Күпме булдыра аласың? Бу көннәрдә күпме тотсан дагын сиңа рөхсәт. Күпме булдыра аласың? Күбрәк тотырга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ураза турында әйтте: "Ас-сияму ла мисле лаху" дип әйтте. Ураза шикелле гыйбадәткә тиң әйбер юк диде. Уразаның савабы бик зур. Кем булдыра ала? Эшенә зыян китерми икән, кеше җитә икән, шушы гыйбадәтне башкарсын. Кем төннәрен торып намазда үткәрә ала икән, шушы гыйбадәткә ябышсын.
Кем күбрәк Коръән укый ала икән, Коръәнен укысын. Чөнки уйлап карыйк, кичләрен кеше күпме вакытын телевизор каршында үткәрә. Яки компьютер, яки телефон каршында үткәрә, күпме вакытыбыз үтеп китә. Әле алар бушка гына үтсә бер, кай вакытта ул гынах белән дәген үтеп китергә мөмкин. Шуның өчен, хөрмәтле дин кардәшләрем, шушы әйберләргә игътибар итсәк идек. Үзебезнең гамәлләребезгә карап, Аллаһ Тәгаләгә алып бара торган, Аллаһ каршына бара торган гамәлләребезне арттырырга тырышсак идек, һәм шушы кыш көннәре безнең өчен ул бер зур форсат. Барчаларыбызга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шулардан файда алып, Аллаһ Раббыбызга изге гамәлләр белән килергә насыйп әйләсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафагани ва iyyakum бима фихи минал аяти ва зикрил хаким. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.